Бисмилла, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ, әмма бәгъд. Мөхтәрәм җитәкчелек, мөхтәрәм шәкертләр, мөхтәрәм дин кардәшләр, һәрберегезгә дә олуг сәлам белән сәлам җиткерәбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху дип. Ва алейкумуссалам ва рахматуллаһи тәгалә ва баракатуху. Машаллаһ. Аллаһның рәхмәтләре булсын. Иң әүвәл рәхмәт сүзләреннән башлыйм. Менә зурлап, хөрмәт итеп, ышанып чакырганыгыз өчен Аллаһ Тәгалә үзегезне зурласын, хөрмәтләсен иде дигән теләктә калам, догада калабыз. Менә дулкынланып та, шатланып та, берникадәр борчылып та килдем сезнең каршыгызга. Яшьлекнең аның плюсы да бар, менә бу очракта минусы да бар. Үзеңнең яшьлегең белән, булган гыйлемең белән аксакаллар каршында, абыйлар каршында, мөгаллимнәр каршында үзенә күрә имтихан тоткан кебек хис итәм үземне бераз. Аллаһ Тәгалә, мин инде иң әүвәл дога кылып әйтәсем килә, сорыйсым килә, менә шушы безнең вәгазьләребез, дәресләребез, очрашуларыбыз ул Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын үтәү нияте белән, Аллаһ Тәгаләгә якынаю нияте белән, гыйлемнәребезне, ихласлылыкларыбызны, иманнарыбызны ныгыту нисбәте белән, нияте белән эшләнеп, дөнья вә ахирәттә аның файдасын күреп, иншаАллаһ, һәм инде бу дөньяда да бәхет-сәгадәттә булып, Аллаһның рәхмәте белән ахирәттә дә безгә барыбызга да менә шушында очрашып күрешкән кебек, Аллаһ Тәгаләнең вәгъдә кылган җәннәтләрендә дә очрашып күрешергә һәрберебезгә дә насыйп булсын иде дигән теләктә калам. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, шушы вәгазьләребез калебләребезгә иншаАллаһ дава булып, безнең мантыйкларыбызга, акылларыбызга гыйлем булып ятып, дөнья вә ахирәттә аның сәгадәтен күрергә, дөньяда аны кулланып яшәргә насыйп итсен. Менә мин инде сезгә берникадәр Аллаһ Тәгалә турында, динебез турында җиткерәсем килә гыйлем. Бу кемгәдер кабатлау булыр, кемгәдер яңа әйбер булырга мөмкин. Аңлашылмаган сораулар булса, вәгазьдән чыгып, иншаАллаһ, хәзрәт әйтеп китте, сорауларыгызны бирерсез. Менә Аллаһ Тәгалә турында, дин турында бу кабатлау, кабатлау да файдалы, чөнки Аллаһ Субхану ва Тааля фәзәккәр фә иннә зәкрә тәнфәүл муъминин дигән, напоминай, искә төшер, искә төшерүдә мөминнәргә файда бар дигән. Шуңа күрә мин уйлыйм инде һәрберебезгә дә бу файдалы булыр дип иншалла. Менә Джабир радияллаһу анһудан китерелгән хәдис шәрифтә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм Әйтә, бу дөньяга ди һәрбер бала иман белән килә. Ягъни һәрбер кеше дигән сүз. Һәрбер кеше, һәрбер бала бу дөньяга иман белән килә. Ләкин әти-әнисе аны я мәҗүси, я насара итә ди, я яһүди итә ди. Менә әгәр дә уйлап карасак, мөхтәрәм дин кардәшләрем, әгәр дә уйлап карасак, Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, гыйлеме вә мәрхәмәте бу дөньяны яратты, пәйгамбәрләр җибәрде, Китаплар иңдерде, хикмәтләрен дөнья буйлап күрсәтте һәм бу дөньяга туган вакытта ук каядыр нәрсәдер иман кая микән, иманны эзләп табасым бар дип, күңелемә урнаштырасым бар дип эзләп йөрисе юк. Аллаһ Тәгалә теге куштырнаклар эчендә әйтәм инде. Аллаһ Тәгалә программа буларак куштырнаклар эчендә шушы калебебезгә иманны салып, үзенең ярату, табу, сагыну, гыйбадәт Кә мөхәббәт итеп, иман салып бу дөньяга китерә. Аны үстереп, ныгытып, гыйлем белән Аллаһ Тәгалә каршына дөнья вә ахирәттә бәхетле булыр өчен әзерләнеп, безгә шушы дөньяда матур гына, тәртипле генә, тәүфиклы гына яшәргә кирәк. Менә икенче бер хәдистә бу хәдис булды Әл-Әсвәд ибн Сариа дигәннән. Әл-Әсвәд ибн Сәриа. Ибн Җәрирдән икенче хәдис. Ибн Җәрир радияллаһу анһудан китерелә хәдис. Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйтте: Аллаһ белән арагызны ныгытыгыз, нишләтеп? Аны еш искә төшереп. Ягъни Аллаһ Тәгалә белән арагызны ныгытыгыз, аны еш искә төшереп диде. Еш искә төшереп диде. Һәм бер кеше килеп сорагач, "Я Расулулла, кыямәт көне кайчан була?" дигәч, Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм сорауга сорау белән җавап бирә. Нәрсә ди? Ә син ул көнгә нәрсә әзерләдең соң ди? Нәрсә әзерләдең ди? Бу кеше әйтә ди, бу кеше әйтә, я Аллаһның илчесе ди, я Расулулла, мин ди Аллаһны яратам ди. Һәм аның пәйгамбәрен яратам ди. Менә шуны әзерләдем мин ди. Мин Аллаһны яратам, аның пәйгамбәрен яратам. Расулебез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, кемне яратсаң, ди, шуның белән бергә булырсың кыямәт көнендә, диде. Кемне яратсаң, шуның белән бергә булырсың кыямәт көнендә, диде. Менә Коръәни Кәримдә Фәтх сүрәсендә Аллаһ Субхана ва Тааля әйтә, алар үзләренең иманнарына иман өстәсеннәр өчен ди. Мухаммад сүрәсендә, Әл-Араф сүрәсендә, Фатих сүрәсендә, Сәбә сүрәсендә без без ишетәбез, күрәбез шундый аятларны, мөминнәрнең иманнары нык булсын, хәтта Аллаһ Субхана ва Тааля Бәкара сүрәсендә әйтә, әллә мөминнәрнең ди, йөрәкләре ди, мөминнәрнең йөрәкләре ди. Аллаһ Тәгаләне искә төшерү белән куркыр вакыт җитмәдеме ди? Неужели ди мөминнәрнең йөрәкләре Аллаһ Тәгаләне искә төшерү белән куркыр вакыт җитмәде микән ди мөминнәр өчен ди. Шуның өчен ди Аллаһ Тәгалә сезгә кадәр яшәгән кавемнәргә охшамас өчен кемнәр турында сүз бара? Бәни Исраил. Һәм Аллаһ Тәгалә Бәни Исраил кавеме турында әйткән вакытта әйтә, чөнки ди аларның ди йөрәкләре таш кебек катты ди. Хәтта таштан да катырак булды, чөнки, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, ташның кайберләреннән ди чишмә чыга ди, кайберләреннән су чыга ди, ә кайберләре Аллаһ Тәгаләдән куркудан ишелеп төшәләр ди. Ләкин аларның йөрәкләре таштан да каты булды, таштан да хуже булды ди. Әмма мөминнәрнең йөрәкләре Аллаһны искә төшерү белән куркыр вакыт җитмәдеме ди. Менә Әбу Бакр радияллаһу анһудан безнең шушы зур сәхабәдән сорагач, син Аллаһны ничек таныдың дип. Как ты познал Всевышнего? Ничек син таныдың Аллаһны? Әбу Бакр нәрсә ди? Мин аны ди, аның үзе аркылы таныдым ди. Мин аны аның үзе аркылы таныдым ди. Менә нәрсәгә алып барам җәмәгать? Расулебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәмер харам дип Вино ярамый дип, исерткеч эчемлекләргә якын килмәгез дип әйткәнче, сәхабәләр белән үзенең кабиләсе белән, кавымы белән эшләде. Ничек эшләде? Ул аларның йөрәкләрендә Аллаһ субхана ва таалагә мәхәббәт уятты башта. Нинди ул Аллаһ, ул рәхимле, ул шәфкатьле, ул кадир, ул муктадир, ул алим, ул вәһһаб, ул ул якын. Ул Гафур, Әл-Гаффар, кичерүче, бөтен гөнаһларны гафу итүче. Әл-Ваһһаб. Һәм сәхабәләр, аның кавымы Аллаһ Тәгаләне турында белеп, йөрәкләренә мәхәббәт кергәннән соң, ярамый диюгә үгетләргә туры килмәде. Ярамыйсы ярамый, чыгардык та түктек. Бетте китте. Сорау тумады. Нәрсәгә? Кем әйтте дип. Ә булды шундыйлар, кызганычка каршы, ул вакытта кайберләре намаз укыганнан соң Расулебез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә борылып бер сәхабә Сәгъләбә исемле бер сәхабә, "Я Расулуллаһ, Аллаһ Тәгаләдән минем өчен байлык сора әле, дигәч, Расулебез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бәлки ди, булгана шөкер итерсең ди. Белә Расулебез байлыкның кая алып барганын. Сәгъләбә әйтә, я Расулуллаһ, сора инде ди. Расулебез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бәлки миннән үрнәк алырсың ди. Әгәр дә мин теләсәм, менә бу тауның берсе алтын булыр иде, менә бу тауның берсе көмеш булыр иде ди. Мин сорамыйм аны ди. Бәлки мине үрнәк алырсың ди. Сәгъләбә әйтә, я Расулуллаһ, сора инде, әгәр дә ди, Аллаһ миңа байлык бирсә ди. Мин факирләргә ярдәм итер идем, сәдакалар бирер идем, моны эшләр идем, тегене эшләр идем, тегене эшләр идем. Әйтә бу, шуны эшләр идем ди. Шуннан соң Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм кулларын күтәрә дә, я, я Раббым ди, Сәгъләбәгә байлык бир инде ди. Без моны Тәүбә сүрәсенә таба алабыз. Бу э, тәфсирендә бу булган хәлне. Шуннан соң Сәгъләбә сарыклар, маллар үрчетә башлый, әйтә тарихчылар, аның малы теге балчыктагы чели кебек үрчи башлый. Расым догасы шуның кадәр көчле була, каты була. Аның малы менә яңгырдан соң чели чыга бит теге ни өстенә, җир өстенә. Яңгырдан соң үрчегән чели кебек үрчи башлый ди малы, шуның кадәр. Мәдинәгә сыймый кырыйга чыга, һаман чүлгә таба керә, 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 зурая. Һәм көннәрдән бер көнне биш вакыт намазны Расулебез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең артына басып укыган шушы Сәгъләбә ике намазга гына килә башлый. Өйлә намазына килә дә, икенде намазына килә. Зуһр белән асрга килә. Шуннан соң эш арта бит инде, мал үрчи, тиресе, ите, тегесе, бусы. Дуслар да арта, власть та арта. Вакыт әз кала кебек. Шуннан соң җомгага гына килә башлый. Шуннан соң җомгада да килми башлый. Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйтә, кая Сәгъләбә ди. Я Расулуллаһ, менә аның шундый, шундый, шундый эше бик каты, килә алмый. Хәләк булды бу җегет ди. Хәләк булды бу җегет ди. Шуннан соң төшә иңә зәкәт турындагы аят. Зәкәт турындагы аят иңә дә, Расулыбыз саллаллаһу алейһи тәк, менә син син чыгасың бу якка, син син чыгасың бу якка, барыгыз мөселманнардан аңлатып, менә хат Расулыбыздан мөхере, зәкәтне аңлатыгыз, әйтегез, китерсеннәр, бүлсеннәр, чыгарсыннар мөселманнар. Шуннан соң чыгалар мөминнәр, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең хаты белән бай мөселманнарга зәкәт мәсьәләсе белән Сәгъләбәгә килеп җитәләр дә, хатны карый да, бусы нинди җизди инде тагын, бусы нәрсә уйлап таптыгыз инде тагын, ди. Безнеңчә әйткәндә, нинди налог уйлап таптыгыз инде тагын, Сәгъләбә әйтә. Расулебез язган, печатен суккан, нәрсә дигән иде? Аллаһ байлык бирсә миңа, мин моны эшлим, тегене эшлим дип әйтте. Шуннан соң мин әле үлим ди, барыгыз бөтеннәрдән җыя торыгыз ди. Китәләр. Берникадәр вакыттан тагын әйләнеп кайталар. Сәгъләбә нәрсә уйлап бетердең? Мин әле ди, пока әле ди, чыгармыйм әле ди. Бирми. Чыгармый зәкәтне. Шул вакытта иңә аят, аят иңгәндә шушы сәхабәнең Аллаһ Тәгалә мунафиклык бирә. Әйтә ул аятьтә ул турында. Туганнары була. Аят иңә сезнең арагызда ди Аллаһка вәгъдә биргәннәрегез бар ди. Әгәр дә Аллаһ миңа байлык бирсә, шуны шуны эшләр идем дип. Без аңа ди байлык биргәч ди, ул аны артка артка ыргытты, онытты ди вәгъдәсен ди. Шуның өчен аңа ди монафиклык һәм каты рәнҗеткеч газап булыр ди. Шушыны ишеткән туганнары барып әйтәләр, Сәгъләбә, анда синең турында аят иңде. Шулай шулай дип. Срочно чыгар зәкәтеңне. Так, шуның кадәр сыердан, ну, сез беләсез инде, сезгә әйтеп торасы юк шәкертләргә. Шуның кадәр малдан, шуның кадәр, шуның кадәр малдан, шуның кадәр, алтыннан шуның кадәр, көмештән санап чыгара да алып китә бу пәйгамбәребезгә көтүне, зәкәтне. Я Расулулла ди, менә сиңа ди, зәкәт чыгардым ди. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи ва сәлләм, Аллаһ Тәгалә алмаска кушты шул инде ди. Алмыйм ди зәкәтеңне ди. Расул саллаллаху алмыйча вафат була. Гомер Әбу Бакр килә, ул да алмый. Гомер килә, ул да алмый. Госман килә, Госман әйтә, пәйгамбәребез алмаган ди, Әбу Бакр алмаган, Гомер алмаган, мин дә алмыйм ди. Госман вакытында үзе дә вафат була. Бу бу сахаба. Менә йөрәктә мөселманның, мөминнең йөрәгендә Аллаһ Тәгалә белән нык элемтә булса, мөхәббәт булса, ярату булса, Аллаһу валиюллазина аману юхриҗухум миназ-зулумати илән-нур. Аллаһ мөминнәрнең дусты, ярдәмчесе, безнең Аллаһ Раббыбызның вәгъдәсе бар. Коръәни Кәримдә ризык миннән ди. Шайтан бер генә урында куркыта. Ну, без кәгазьдәге кара так кебек, ап-ак бит күренми, кечкенә тамчы күренә бит. Шуныкы кебек безне шул куркыта, йөрәккә керә. Аллаһ Тәгалә, мин сезнең белән, мин кариб ди, ишетүче ди, сорасалар коллары минем турында, әйт, әй Мөхәммәд, мин якын ди, догаларына җавап бирәм ди. Кан тамырыннан да, муендагы кан тамырыннан да мин сезгә Аллаһ безнең белән. Расулебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм белән Әбу Бакр куркып тегендә ирләр сөңгеләр тотып үтерәбез хәзер тапсак дип Расулебез саллаллаһу алейхи белән Әбу Бакрны куып җиргәндә хиҗрәт хиҗрәт кылган вакытта шул кечкенә генә куышлыкта бер метрлы пәрдә куеп куелды. Шунда Әбу Бакр табалар я Расулла, башыбызга җитәләр хәзер дип куркып утырганда Расулебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә диде? Нәрсә уйлыйсың син ике кеше турында өченчесе Аллаһ Аллаһ булганын ди. Борчылма, кайгырма, Аллаһ безнең белән ди. Борчылма, кайгырма, Аллаһ безнең белән ди. Әгәр дә Коръәни Кәримдә Бакара сүрәсендә Аллаһ Раббыбыз әйтә, беркем беркемгә файда да, зыян да китерә алмый, әгәр дә мин теләмәсәм. Сихер турында китергән аятны. Тыңлаганыгыз, ишеткәнегез бардыр күбегезнең. Өшкергән вакытта һәм башкасы. Аллаһ, әмма менә без кайчан сөйлибез, Бәдр сугышы булган, Ухуд сугышы булган, кайчан Бәдр сугышында фәрештәләр төшеп мөминнәргә ярдәм итәләр, кайчан безнең әзчелек иде, анда Мәккә мөршидләре күпчелек иде, җиңергә бер караганда бер шанс та юк, ләкин Аллаһ Тәгалә фәрештәләрен төшерә. Яшен дә сукмый, ут та килми, су да батырмый. Таш та килми, авырту да килми, чир дә килми, дәрәҗә дә килми, акча да килми, китми дә, әгәр дә Аллаһ теләмәсә. Аллаһ Тәгалә армый, йокламый, ул бер нәрсәгә мохтаҗ түгел. Аят әл-Курсине һәрберебез дә беләбез. Аның мәгънәсенә төшенәбез. Менә Бәдер сугышында катнашканнарның нинди иде йөрәкләре? Аллаһ Субхана ва Тааля Коръәни Кәримдә әйтә, алар аларга ди Аллаһ юлында Табук сугышына барган вакытта кайбер мөминнәр калдылар, әйттеләр, мондый эссе көндә чыгып йөрмәгез инде походка, суыграк көнне көтегез. Күләгәдә яту яхшырак. Әйт аларга җәһәннәм уты тагын да катырак, алар белсәләр иде, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Аларга ди нәфрәтле булды ди Аллаһ юлында сугышыр өчен маллары белән, җаннары белән, тәннәре белән нәф, ненавистно, нәфрәтле булды, теләмәделәр алар ди. Чөнки йөрәкләрендә чир бар иде. Менә җәмәгать Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, һәрбер кеше ди бу дөньяга иман белән килә ди. Икенче бер хәдисендә әйтә, һәрбер кылган гөнаһ саен артыгын ашап куйдың, кирәкмәгән җиргә карап куйдың, кирәкмәгән әйберне тыңлап куйдың, кирәкмәгән әйберне әйтеп куйдың. Һәрбер гөнаһ саен тып-тып-тып-тып итеп адәм баласының кальбенә бер кара тамчы төшә. Төшә, төшә, төшә дәген көннәрдән бер көнне хатамаллаһу аля кулубихим дип Бәкара сүрәсендә без ди мөхер суктык, бу калебкә яхшылык кермәс тә, чыкмас та, печать ди монда ди. Әмма дә ләкин шуңа күрә Расулебез әйтте, бер яхшылыкны тамамладыңмы, икенчесенә кереш. Ялгышлык кылдыңмы? Җәмәгать Расулебез әйтә, һәрбер адәм баласы хаталы, һәрбер адәм баласы. Пәйгамбәрләр дә ялгышты, галимнәр дә ялгышалар. Ялгыштылар, ялгышалар. Без дә ялгышабыз. Бу безнең табигый халәтебез, ялгышу. Булырга мөмкин. Гөнаһ та булып китәргә мөмкин. Нәфес тә булырга мөмкин, белмәүчелек тә булырга мөмкин. Ихтыярсызлык та булырга мөмкин, мәҗбүри дә булырга мөмкин. Кайвакытта мөмкин. Әмма ләкин хаталының иң яхшысы гафу үтенгәне диде. Беркайчан да Аллаһның рәхмәтеннән өметегезне өзмәгез диде. Менә Әл-Әгъраф сүрәсендә Аллаһ Тәгалә шундый шарт куйган 82 нче аяттә. Шундый шарт куйган. Кемнәр иман китерделәр һәм иманнарын гөнаһ белән пычратмадылар? Әлләзинә аману ва лам ялбису иманахум бизулм, улайка лахумул амн ва улайка хумул муһтадун. Кемнәр иман китерделәр? Без әлхәмдүлилләһ иман китерүчеләр. Әлхәмдүлилләһ. Бу әле без моны пока аңламыйбыз кыйммәтен. Җан биргәндә үлем фәрештәсе килеп безнең кырыебызга килә башлагач, җаныбызны алырга дип, кыяфәтен күрүгә без аны шушы вакыт җиткәнчә әле без аны аңламыйбыз. Пока. Әйтәбез телдә. Менә анда мәчетнең урам ягында, шушында Кукмарада, дөньяда, Татарстанда, Рәсәйдә, дөньяда күпме имансыз кеше йөри, ышанмаучы дип. Без, әлхәмдүлилләһ, мөселманнар мәчеттә намаз укыйбыз дип, әле без аны аңламыйбыз һаман. Чөнки кыямәт көнендә авыр бик күп авырлыклар күреп, шушы авырлыкларны сабыр иткән кешеләрнең дәрәҗәләрен күргәч, рәхәттә яшәү, ну, относительно аларга караганда, шушы бик зур авырлыклар күреп яшәгән кешеләргә караганда җиңелрәк яшәгән кешеләр әйтәчәкләр, ник көн саен безне кайчы белән кисмәделәр икән дип. Әле менә күп әйбер шунда аңлашачак, чөнки Тәкәсүр сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, иманны, гыйлемегез арткан саен арта бара. Әле без күп әйберне күрмибез. Җеннәрне, шайтаннарны, акылны да, һаваны да, җәннәтне дә, җәһәннәмне дә, Расулебезне дә, Аллаһ Тәгалә дә иншалла күрәчәкбез. Иншалла күрәчәкбез. Әмма нәрсә Аллаһ Тәгалә шарт куйды. Иман китерделәр, иманнарын пычратмадылар. Шуларга без куркынычсызлык бирәбез. Ва улайка хумул муһтадун. Менә алар худә, алар туры юлдан баручылар. Менә алар туры юлдан баручылар. Менә аларга минем ярдәм. Шуңа күрә Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйтә бит инде, бер хәдисендә әйтә, мусафирның догасы ди, киртәсез кабул була ди. Икенче бер хәдисендә нәрсә ди? Мосафир кулларын күтәргән, я Аллаһ, я Аллаһ, я Аллаһ дип дога кыла ди. Җавабы юк ди. Ни өчен? Чөнки кигән киеме харам, ашаган ризыгы харам, эчкән суы харам. Юк, ишетелә, но кабул ителми. Заявление керде. Каралды. Но кул куелмады, печать сугылмады. Бу дөньяда шулай була бит. Эшкә соңга калып йөрсәң, иртә кайтып китсәң, каршы килсәң, вот. Шуңа күрә безнең максат Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйтте. Һәрбер гөнаһ тамчы ул йөрәкне каралта диде. Һәм безнең задача кальбун сәлим, ул сәламәт калеб җәмәгать. Менә безнең боза. Дөнья, нәфес, гөнаһ, гыйлемсезлек, йөрәк. Кыямәт көнендә, ди Аллаһ Тәгалә, балаларыгыз да, ди. Ничә малай, ничә кыз синең? Мөселманнар алар дин. Ну, Аллаһ Тәгалә әйтә, балаларыгыз да, малларыгыз да ярдәм итмәс. Сәламәт калеб кенә сезгә ярдәм итәр, ди. Сәламәт калеб нинди калеб? Ширектән азат калеб. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә үзенең бер хәдис шәрифендә, дирхәм колы, динар колы, кыйбатлы киемнәр колы, затлы кием колы бәхетсез ди. Несчастен раб дирхама, динара и дорогой одежды ди. Бәхетсез ди. Чөнки аны бирсәң ул риза, аны бирмәсәң риза түгел ди. Бәхетсез андый кешеләр ди. Аллаһ субхана ва тааля җәмә Расулыбыз саллаллаһу алейһи хәдис килә. Бу кутси хәдис, бу хәдистә Аллаһ Раббыбыз әйтә, Имам Ахмад китерә бу хәдисне. Әгәр дә ди, минем колым ди, максат итеп дөнья итеп кенә куйса ди, максатын. Мин аның ди эшләрен бозылуга китерермен ди. Ну, теге тавыкка ярма сипкән кебек, менә чүпләп бетерә алмый бит, тып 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 тавык. Менә шулай булыр ди мәшәкать. Берсе артыннан берсе, берсе уф дисең, хаман дисең, тегеләй бай, недовольный ул. Эше күп, бетмәс, төкәнмәс, мәшәкать. Һәм ди факирлек мөхерен ди ике каш арасына куермын ди. Печать бедности между двух бровей, ике каш арасына куермын ди. Әгәр дә максатың ахирәт булса ди, йөрәгеңне бай итәрмен. Менә бай йөрәк нинди йөрәк ул? Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйтә, йөрәк өч төрле була ди. Ачык һәм якты йөрәк мөминнең йөрәге, капланган йөрәк кәфирнең йөрәге ди, борылган йөрәк монафикның йөрәге ди. Монафик, әле монафикның йөрәге дә җәмәгать ике төрле. Расулыбыз әйтә, яртысында шүл ди, яртысында яшеллек ди. Монафикның йөрәгендә. То берсе өстен чыга ди, то берсе өстен чыга ди. Үле, үлер, үлгән вакытта кайсының өстен чыккан вакыты була, шуның белән бу дөньядан китәр ди. Корылык кипкән бер нәрсә юк аңлата инде корылык теге факир авырту йөрәк, чирле йөрәк. Тәкәберлек, мин-минлек, хөсетлек, гайбәт, зина, башкасы, башкасы. Әттарф, роскошество, зиннәтлелек, Йөрәк. Менә Аллаһ Раббыбыз безне бу дөньяга китерде. Әниләребез карныннан чыгарды. Һәм безгә җәмәгать дин дигән юлны тапшырды. Әгәр дә диде, минем белән элемтәдә буласыгыз килсә, миңа кире кайтасыгыз килсә, менә сезгә, пожалуйста, бердән-бер WhatsApp та түгел, Instagram да түгел, анда Билайн да тотмый, Мегафон да, дога безнең элемтә. Оператор куштанлар эчендә бердәнбер. Ул безнең бөек Раббыбыз гыйбадәт кылырга лаеклы булган бердәнбер. Аллаһ субхана ва тааля. Һәм теге элемтә аралашу дигәннән нидә яткан вакытта мин аны инде мисал итеп китергәнем дә бар. Монда ишетмәүчеләр дә күп, ишетүчеләр дә бар. Җиденче хастаханәдә яткан вакытта палатада намаз укыйм бит инде. Палата намаз укыйм. Палатада без өч, өч кеше, аннан соң инде күбәйдек. Шунда бер өлкән генә яшьтәге бер абзый бар, бер бабай, и бер яшь кенә, минем чамалар тирәсе 40 чама, 40 яшьләр чамасындадыр инде. Бер җегет бар, ир ир-ат бар. Һә бу Олег исемле җегет инде, ислам динендә түгел, рус милләтеннән, рус диненнән дип саный инде үзен. Минем намаз укыган карап тора да инде палатада. Син нишлисең дим, әйтәм, намаз укыйм. Ничә тапкыр ди? А сколько раз молишься дим, әйтәм, 5 тапкыр. Ә нәрсәгә шуңа кадәр кирәк ди? А зачем столько ди? Нәрсәгә шуңа кадәр укыйсың ди? Әйтәм, менә аңа бит инде аят уку бәгәләнсә бирми инде аңа. Ул кешегә. Ә ул безгә кайвакытта тәэсир итеп бетерми. Һәм әйтәм, менә Аллаһның рәхмәте башыма фикер килде. Мәйтәм, мәйтәм, син мәйтәм, хатының бармы дим? Бу кешегә әйтәм инде. Бар ди. Мәйтәм, балаларыгыз бармы соң? Бар ди. Ну, сөйләшеп утырабыз инде безнең дискуссия китте анда. Әллә ничә тапкыр кереп замечание ясадылар, тыныч кына утырыгыз әле дип. 11-гә кадәр безнең анда ни барды, дебатлар барды палатада. Шуннан мәйтәм, хатының бармы? Бар ди. Шул сөйләшү вакытында инде бу. Балаларың бармы? Бар. Әйтәм, әти-әниләрең исән саулар, Аллаһка шөкер, ди. Эшлисеңме? Эшлим. Коллегаларың бармы? Хезмәттәшләрең бар, ди. Әйтәм, аралашып яшисезме, дим. Аралашып яшибез, ди. Әйтәм, минем сиңа бер просьба бар. Нинди просьба? Мәйтәм, менә больницадан чыккач, мәйтәм, тукта, мәйтәм, аралашудан алар белән. Мәйтәм, берсе белән дә аралашма. Берсе белән дә аралашма дим. Ничек инде ди. Мәйтәм, менә чыгасың да, мәйтәм, все, аралашмый башлыйсың. Ә шулай яшәп буламы ди. Мәйтәм, яшисең бит син. Ничек инде ди. Мәйтәм, менә хатын белән аралашасың, бала белән аралашасың, әтиең белән аралашасың, хезмәттәш белән аралашасың. Ә мәйтәм, с Богом общаешься? Мәйтәм, бөтен кеше аралашу бар, но Аллаһ белән аралашу юк синең. Мәйтәм, син бит шулай яшисең. А намаз это общение, мәйтәм, да? Дим инде аңа. Мәйтәм, это общение. Мәйтәм, бу элемтә. Бу элемтә, мәйтәм, бу элемтә синең юк. Чиркәүгә йөрисеңме? Юк. Мәчеткә йөрисеңме? Юк. Дога кыласыңмы? Юк. Мәйтәм, син бит аралашмыйсың. Шуннан соң уйга калды. Никах турында киттек, анысы инде нигә? Анда әле аннан бигрәк безнең бабай бик ярый ни булып чыкты. Билге тәрбия алып үскән, анысы инде ярый, әлхәмдүлилләһ, бар кочаклашып саубуллаштык инде без э, чыгып киткәндә, теге талашып сугышып китмәдек, кочаклашып саубуллаштык. Менә безнең задача йөрәкне чисталыкта тоту. Ул шуның кадәр нечкә әйбер икән, йөрәкнең чисталыгы. Сизмичә дә менә ул бер адым, бер сүз. Бер адым, бер сүз, җәмәгать. Йөрәкнең чисталыгы бик мөһим. Ялкаулыкка да китерә, нәфес, бозыклык, тәкәбберлек бөтенесе менә шунда. Бөтенесе шунда. Расулебез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтте, кешенең әмире аның җаны диде. Аның җаны, кешенең әмире. Җан. Калеб. Умар Сулейман Алашкар дигән бер галим үзенең китабында яза шул хакында. Җан белән калебне ул бер әйбергә куя. Менә шуңа күрә иң мөһим әйбер бу дөньядагы максат. Расулыбыз саллаллаһу алейһи пәйгамбәр булып килде, менә шушы хәбәрне чыгарып түккән. Ник вопрос чыкмады аларда? Ник аларның һәрберсе җанын да, тәнен дә, малын да корбан итәргә әзер иде Расулыбыз өчен, дин өчен? Без всяких вопросов. Арасында булды мунафиклар, арасында булды Әбу Дахдах кебекләр. Бер пальма өчен, бер финик агачы өчен бөтен бакчасын бирергә әзер булучылар да булды. Я әйюхәлләзинә әмину, әмәну, әмину ди. Әй иман китергәннәр, иман китерегез. Ник Аллаһ Тәгалә безгә әйтә? Иман китергәннәр, иман китерегез дип яңадан тапкыр ник безгә әйтә? Бу аның кисәтүе дә, бу аның безгә рәхмәте дә, җәмә кайгыртуы. Аның кайгыртуы. Менә Египетта яшәгән бер Мухаммад Ратиб ән-Нәблүси дигән бер галим бар. Мөхәммәд Ратиб ән-Наблюси. Менә шушы галим әйтә, Коръәни Кәримдә ди Аллаһ Субхана ва Тааля ди аяте бар ди. Мы покажем им наши знамения по свету и в них самих. Без аларга ди безнең галәмәтләребезне дөнья буйлап һәм үзләрендә күрсәтербез ди. Һәм ул галим әйтә, менә Аллаһ Тәгаләне танып белүнең ди өч юлы бар ди. Менә Аллаһ Тәгалә белән элемтә, аны аңа мәхәббәт уяту, аның турында уйлау ул зикер. Чөнки Расулебез әйтте, Аллаһ белән арагызны ныгытыгыз, аны еш искә төшереп. Дөреслектә, ди, кешенең телендә шул булыр, нәрсәне сөя, ди. Нәрсәне сөя, шуның турында сөйләр, ди. Кемне яратса, шуның белән бергә булыр, ди. Ә бит җәмәгать бар шундыйлар, да, теге беркем дә инде ачулана күрмәсен мине. Особенно ул безнең э, ничек шулайдыр инде өлкән абый апаларыбыз, дин кардәшләребез ихтирамлы арасында намазын укып, ТНТ каналына сихерчеләр тапшыруын карап кереп утыручылар бар. Менә шушы галим әйтә, Аллаһ Тәгаләне ди, өч юл белән табырга була ди. Өч юл белән. Беренчесе ди, аяткә нигезләнеп, без аңа дөнья буйлап галәмәтләрне күрсәтербез. Знамение по свету и в них самих. Дөнья буйлап һәм үзләрендә булган. Менә өч юл, беренчесе галәм, Икенчесе адәм баласының үзе, өченчесе Аллаһ Тәгаләнең китаплары. Менә без мөселманнар, без үзебезнең мөселман белән, мөселманлык белән, үзебезнең сөннәт белән, Коръән белән, китап белән, намаз белән, ураза белән, тәһәҗҗүд белән, тәсбих белән, хаҗ белән горурланып, рәхәтләнеп гамәл кылып яшәргә. Моны булсын өчен мәхәббәт, Аллаһ Тәгаләгә бик зур мәхәббәт кирәк. Ә бу мәхәббәт югала, әгәр дә без аны ныгытып тормасак, ничек ныгытабыз? Менә шушы юллар белән. Шуның берсе җәмәгать Аллаһ Тәгалә турында уйлау, фикерләү. Уйлау, фикерләү. Менә Идрис хәзрәт Галәүтдинов безнең бар бит инде. Менә шуның бер китабында мин укыганым бар. Э, күптәннән үзенең бер китабында ул яза, бер ди яшь вакытта ди, чыктак тагын ди, э, гаилә белән теге табигатькә инде. Табигатькә чыктык та ди. Йөрибез и умартачылыкка пасекага килеп чыктык ди. Пасека. Умартачысы да шунда ди. Хә, без килдек, күрештек, мин хәзрәт икәнен әйттем, ул умартачы икән, сөйләшеп торабыз ди. Сүз ара сүз китте инде ди. Хә, сорыйм ди аннан, менә күпме бал алдыгыз быел? Умартачылар бармы арагызда? Күпме бал алдыгыз быел дип сорыйм ди. Хәзрәт, менә быел шуны кадәр булды, но узган ел күбрәк иде. Узган әйбәтрәк булган иде. Мин әйтәм ди, әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә биреп тора дип әйтәм ди. Дип әйткән идем ди. Хәзрәт яза инде. Тотынды мине ди, ачуланырга ди бу умартачы ди. Менә Аллаһ Тәгалә түгел. Мин иртәнге сәгать 4-тә торып, көне-төне чабам, тирлим, пешәм, үзем эшләп табам. Бу бит миннән бөтенесе, миңа беркем дә китереп бирми. Фәлән тегән шулай итеп инде нидә. Шулай дип уйлаучылар бик күп. Хәй 15 минут мине ачуланды ди, хәй сизәм каршын дәшсәм тагын да бу кызып китә бит инде. Бензин сипкән кызган ташка болай да кызган утка. Тынычланып бетте дә ди, ә ярыймы соң сезгә берничә сорау бирсәм дип әйтәм ди. Тоже менә Аллаһ Тәгалә Нәхл сүрәсендә, Бал корты сүрәсендә нәрсә ди? Вәгазьне, насыйхәтне ди хикмәт белән, сабырлык белән кыл ди. Сабырлык аңлашыла, хикмәт ул мудрость и әле шуны үзеңдә булдыру. Бик авыр әйбер. Бер без бер бер-беребезнең арабызда кайвакытта аңлашып бетә алмыйбыз. Нишләргә дип. Хәзер сорау бирәм ди. Шомарта чыга инде. Мин үзем бит моны эшләп табам дигән. Менә ди, бу дөньяга ничек килдегез дип сорыйм ди. Ну, хәзрәт инде, что за бала чага сорау инде. Әти белән инде дип әйтә ди. Әти белән әни миңа гомер бирделәр, тегеләр. Но бит дип әйтәм ди, гафу итегез. Ә бит әти-әнидән генә торса, бу дөньяда беркем дә бесплодиедан теге баласызлыктан интекмәс иде дип әйтәм ди. Теләгән вакытта иртәнге сәгатьләрдә сары чәчле, зәңгәр күзле, 4 килолы бала алып кайтыр идек. Теләгән кеше малайны, теләгән кеше кызны шалт итеп тә бернинди вопрос булмас иде. Бит бөтен кешегә бирми бит. Булмаган кешенеке Алла сакласын, бу бөтен кешегә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Шуннан соң ди, ярар, ә менә бу кортларның әти-әниләре кем соң дип сорыйм ди. Ничә ничә умартагыз бар? Шуның кадәр. Белә чынлап чыгарды ди, бер бер ояда обычно шуның кадәр була, тапкырлады, фәлән мең кадәр монда корт бар. Ә менә бу кортларның әти-әнисе кем алайса дип әйтәм ди. Кем тапкан соң бу кортларны, кем ясаган? Белмим, хәзрәт. Миңа балмы корт бирәме инде, бал бирәме, кортмы, все бетте миңа нәрсә. Ярар. Ә бу эшкә ничек өйрәндегез дип сорыйм ди. Ничек өйрәндем? Казанда укып кайткан, колхозга кайттым, шушы әйбергә кайттым. Помощник булып эшләдем. Аннан соң инде умарта, то есть, аннан соң инде умартачы итеп куйдылар. То есть укытучыгыз бармы? Әйе, укытучым бар. Кстати, бөтен укытучыларны тәбриклибез. Әйе, бәйрәм белән. Һөнәри һөнәри бәйрәмнәр белән шушы ни белән. Укытучыгыз бармы? Әйе, укытучым бар. Ә сез беләсезме соң дип әйтәм ди. Менә бер корт чыгып китә дәген бер, бер, бер килограмм бал өчен 300 мең километр юл үтә, 12 миллион чәчәккә кунам дип әйтәм ди. Яза инде. Хәм ди кайткач ди, эшче кортлар ди шушы алты кырлы әйбергә салып куйганчы ячейкага кәрәз, аның бит тишекләре алты кырлы бит. Монтировканы алты кырлыдан ясасак нинди? Ныграк була бит, ребра жесткости. Ныграк була. Алты кырлыга эшче кортлар ди, берсенә берсе күчерәләр ди нектарны ди. Нәрсә өчен дип сорыйм ди. Куелыкка җиткәч кенә тиешле салып куялар да печатьләп куялар. Менә сезнең укытучыгыз булган әйтегез әле, бу кортларга шулай итеп нектар җыярга, бал җыярга, алты кырлы итеп ясарга, шунда салырга, печатьләп куярга кайсы укытучы нинди институтта өйрәткән икән соң дип сорыйм ди. Җавап юк ди. Балаларны каян җыясыз? Юкә балы, чәчәк балы, тегесе балы, бу баса. Кем яңгырларны китерә? Кем кояшны чыгара? Кем җилләрне истерә? Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә Бакара сүрәсендә әйтә, көн белән төннең алышынуында ди, күк белән җир арасында эленеп торучы болытларда, диңгезләрдә, океаннарда батмыйча йөзә торган диңгез һәм корабльләрдә уйлый һәм фикерли белгән өчен күп галәмәтләр бар ди. Ничек сез ди уйламыйсыз, фикерләнмисез ди, һаман шөкер итмисез ди. Хәтта Духа сүрәсендә нәрсә Аллаһ Раббыбыз Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә кил, э, Җәбраил килмәгәч, сезнең өчен ахирәт хәерлерәк бу дөньяга караганда ди. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә 87 сүрәсендә ләкин юк, сез бу дөньяга өстенлек бирәсез ахирәткә караганда ди. Ахирәт сезнең өчен хәерлерәк ди. Аны чәчәк белән дә чагыштыра, игенчеләр белән дә чагыштыра, иртәгә уңыш алабыз дип өмет иткән, ләкин анда кырау суга да бер нәрсә чыкмый ди. Бу дөнья чәчәк кебек ди. Менә иснисез, сез хозурланасыз. Аның ди чәчәкләре дә матур, исе дә тәмле килә, сабаклары да матур, ләкин бер суык килә һәм аннан бер нәрсә калмый ди. Бер нәрсә калмый ди. Ярар бу дөнья үзе инде, ә гомер. Теге берәү әйткән иде, менә акча белән вакытның разницасы нәрсәдә ди, беләсезме ди. Теге шушы галәмәт инде, шушы черный ящиктан бит инде. Видео кая да куйдылар инде. Туганнар группасына менә син шунда инде бит бар бит һәрбер нәселнең хәзер фәлән нәсел, теге нәсел группасы дип аралашып яшәгез, бик әйбәт, бик дөрес. Шунда бер берәү сөйли инде, беләсезме ди, акча белән вакытның аермасы нәрсәдә ди. Вакыт белән аерма, вакыт белән акчаның аермасы шунда ди, без кесәдәге акчаның ничә сум икәнен беләбез ди. Ә вакытның күпме икәнен безгә бирелгән нәрсә? Белмибез. Күпме ул? Хәсән аль-Басри нәрсә ди? Менә ди дивар ди, стена. Кулыбызда бау. Бауның бер башы бездә, бер башы стена артында. Гомер сүтәбез, өстерибез шушы бауны. Бауның очы килеп чыгу белән стена артыннан гомер бетә. Һәрбер кеше тарта, ышанып йокыга ята, иртәгә уянам дип. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, йоклаганда мин сезне үтерәм ди. Теләгән кешене кире кайтарам, теләгән кешене алып калам ди. Бөтенебез ышаныч белән ята. Мин дә шулай. Иртәгә уянырмын микән дип куркуның миңа бик әз кергәне бар. Менә беренче юл җәмәгать галәм аркылы. Аллаһ Тәгаләнең менә зикер, субханаллаһ, әлхәмдүлиллаһ, Аллаһу акбар дип кенә утыру зикер түгел. Дөньяга карап кара әле, субханаллаһ, таң ату, кояш баю, бу таулар, бу болытлар, бу кояшлар. Нинди Аллаһ Тәгалә әйтә, серкәләндерүче ди болытлар, сер, болытны серкәләндерүче җилләр ди. Облотворяющие облака. Коръәндә бит бу, безнең өчен бит бу. Әфәлә тәтәфәккәрун, сез ничек уйламыйсыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Фикерләмисез ди, минем нигъмәтләремә карап шөкрана кылмыйсыз. Инне шәкәртум ла азиданнакум. Шөкер кылыгыз, шөкер кылмаучылардан булмагыз, юкса минем газабым каты ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Шөкер. Менә мин теге ашларда инде гел шундый бер мисал китерәм, теге әйтәм менә кемнең йортында утырабыз, мен әйтәм менә әгәр дә әйтәм менә әйтсәм, бу йортны беркем салмаган моны, менә Габдулла абый да салмаган моны. 10 КАМАЗ килеп басканнар да шушы урамга стройматериалны бушатканнар да, китеп барганнар да, икенче көнгә алып килеп аткан стройматериаллардан үзеннән-үзе йорт төзелеп чыккан икән. Кара, ничек әйбәт булган икән. Берегез ышанмый икән өстәл артында утырганнар шулай, беребез дә ышанмый. Ә дөнья? Җир белән кояш арасы 150 миллион километр, 1670 тапкыр үз күчәрендә әйләнә җир икән, Млечный путь икән, безнең әйбердә 4 250-дән алып 400 миллиардка кадәр йолдыз бар, иң карт йолдызга 13,2 миллиард ел икән, безнең генә галактика әле бу, Млечный путь. Андыйлар тагын хәтта Катада һәм анда башкалар безнең дин галимнәренең әйткән саннары бар, шуның кадәр, шуның кадәр галактика. Безнең галактикада гына шушы кояш, аның тирәли тиренгән планеталар, безнең җир әйләнә, кояш тирәли әйләнә, кояш белән шушы планета тагын бөтенесе бергә әйләнә. 120 миллион ел эчендә бер оборот ясыйлар. Млечный путьны кисеп чыгар өчен 100 мең ел, 100 мең ел кирәк яктылык тизлеге белән. Яктылык тизлеге 1 секундка 300 мең километр. Менә шушы галәмәтләр Аллаһ Тәгалә ди, без күрсәтербез ди дөньяда булган галәмәтләрне һәм үзегездә булган галәмәтләрне ди. Аятларны. Абу Ханифа белән беләбез ди, бик яхшы теге Абу Ханифа белән бер атеист пырлашкач, киләләр дә бер агач кырыена басалар да, анда бер тишек була, бер ала да атеист ит кисәген. Син ди әйтәсеңме ди, Аллаһ Тәгалә генә барлыкка китерүче. Әйе, мин шулай дип әйтәм ди Имам Әгъзам Абу Ханифа әйтә. Рахималлаһ. Мин дә әйтәм ди, Аллаһ Тәгалә генә бар. Менә карап тор ди. Шап итеп агач тишегенә тыгып куя да каплап куя. Менә хәзер атнадан киләбез шушында ди. Берничә көннән инде. Киләләр, җылыда ит нишли? Нишли? Ә? Бозыла, кортлый бит инде, корт чыга бит инде. Киләләр дә, тегене ачып җибәрә, корт коела. Абу Ханифадан сорый. Менә бу корт бар име миндә, мин ит куйганча ди. Нинди хитрый. Менә җавап бирергә кирәк бит әле. Юк иде ди. Менә кортлар ясадым ди. Син әйтәсең, Аллаһ Тәгаләне яратучы ди. Менә бит корт ясадым ди. Абу Ханифа әйтә, рахимахулла, беләсезме ди, бар итүче ди, яратучы, бар кылучы. Ул ди бөтен әйберне белә ди, мәхлуклары турында ди. Менә Аллаһ Тәгалә белә ди. Ә син ди беләсеңме соң ди, ничә корт бар монда ди? Ничә штук монда алар ди? Белмим ди. Ә кайсы беренче туды, кайсы ахырдан туды ди? Тоже белмим ди. Кайсысы ана, кайсысы ата ди? Тоже белмим ди. Кайсы беренче үлә, кайсы ахырдан үлә ди? Тоже белмим. Син ди ялганчы ди. Аллаһ Тәгалә белә, син белмисең ди. Авызын каплый. Көймә белән атеистлар белән бәхәсләшкәч, менә көймә, көймәм йөзеп киткән, ялгыш кына җил чыкты, ялгыш кына яшен сукты, ялгыш кына агач ауды да, үзеннән үзе көймәгә салды да, утырдым да, шунда килдем теге тыңлап торган атеистлар, бу нинди ахмак галим соң диләр Имам Әгъзам Абу Ханифага. Ничек инде үзеннән үзе агачтан ясалсын инде көймә дигәч, Абу Ханифа әйтә, ашыкмагыз әле, сез бит ди дөньяның, ди зур дөньяның шушы кануннары белән. Үзеннән үзе барлыкка килгән ышанасыз ди. Кечкенә генә көймәнең үзеннән үзе барлыкка килгән ышанмыйсыз. Кайсыбыз ахмаграк ди. Сезме минме ди. Авызларын каплый. Менә шулай сөйләшкәннәр. Менә шундый булганнар. Безнең җавабыбыз бармы? Булырга тиеш. Булырга тиеш. Хәләм, шуңа күрә Мөхәммәд Ратиб ән-Нәблүси әйтә, менә дөньяга карап ди, карагыз. Ул бик күп мисаллар китерә анда. Коръәни Кәримдә анда якынча 2000-3000 фәнни аят бар дип әйтә ул. Шул бердән бер галимнең берсе фәнни тәфсир ясаган. Фән фәнни аятләргә тәфсир ясаган. Атомнар, протоннар, тизлекләр, очышлар, ераклыклар бөтенесе турында сөйли. Бик кызык. Безнең китап бит ул. Мөселманнар Андалусияне үтеп чыгып, менә бу Андалусиягә килгәч, Кызыл диңгезне үтеп чыгып, 6-7 гасырлар, 8 гасырлар, Харизмилар, Абу Али ибн Синалар, менә үзебезнең балаларга тегендә әйтәм дә, мин әйтәм, сез беләсезме медицинаны, Авиценнаны? Медицина беләбез, Авиценна беләсезме? Юк. Абу Али ибн Синаны беләсезме? Кайсы белә, кайсы юк. Мин әйтәм, менә ул шундый шундый булган Әл-Харизмины, Алгоритмус, Алгебра фәненә нигез салучы. Теге хәзерге Испаниядә Кордова институты, Оксфордтагы теге э, ни э, Оксфорд университеты нидәге? Оксфорд университеты э, Испаниядәге шушы Кордова университеты кем нигез салды мөселманнар? Бәйтул Хикмә дигән йортта укып чыккан Мөсел Әл-Харизминың шәкертләре нигез салып, шул Андалусиядә без мөселманнар килгәч, анда утлар керткәч, мунчалар салгач, библиотекалар төзегәч, кем мөселманнар? Кайда бу гыйлем бүген? Географияне өйрәнделәр, чөнки йолдызлардан юл табырга кирәк булды. Хәтта борынгы гре, борынгы римларның, грекларның хәтта э, тәрҗемә иттеләр, чөнки кирәк иде, тулыландырдылар. География, алгебра шул вакытта бик каты үсеш ясады мөселманнар. Менә бу кошакмаклы, менә бу асылынып тора торган ул Оксфордның университетларының э, тарихын карагыз, бүген хәтта Америка BBC каналы даже мөселман әйбер дә түгел ул. Алар сөйләште, шул мөселманнар моны эшләде дип. Аклы, каралы, аклы, каралы, менә бу зебра юлдагы кем мөселманнар? Шушы Кордовада институт Испаниядә чыккан әйберләр ул. Гыйлем, дөнья ничек безнең дин ничек башланды? Икра дип, укы дип башланды. Мә әнә би карый, мин укый белмим ди Расулебез. Укы диде, укый белмим, укый, укый белмим. Аннан соң әйтте, бөек Раббыңның исеме белән укы диде. Укырга һәм язарга өйрәтте Раббың диде. Безнең дин гыйлем белән башланды. Әшәкелек белән дә түгел, автомат белән дә түгел, кылыч белән дә түгел, гыйлем белән башланды. Менә сез, сез бик зур хөрмәткә лаеклы кешеләр. Шәкертләр, укучылар, вакыт тапкан, теләк тапкан. Аллаһның рәхмәте сезгә бик зур, безгә бик зур. Аның белән уйнарга ярамый, ул рәхмәт белән. Бу иң беренче хәзрәтләр безгә кагыла, мөгаллимнәргә кагыла бу. Аннан соң сезгә кагыла. Бу бик зур дәрәҗә, бу бик зур гыйлем. Сезнең өчен, безнең өчен җәннәт юлы җиңеләйтелгән. Судагы балыклар да дога кыла безнең өчен. Судагы балыклар дога кыла. Балыклар, кеше дә түгел. Балыклар дога кыла безнең өчен. Җәннәт юлы җиңеләйсен дип. Җәннәтле булсын дип, гөнаһларыгыз кичерелсен дип. Сез бик зур игътибар, ихтирамга һәм рәхмәткә лаеклы кешеләр. Аллаһның рәхмәтендә буласыз шуның өчен һәрберегез дә. Шуңа күрә дөньяга, галәмгә карап, ничек яратылган ул. Аллаһны тану, аның хикмәте. Һәм җиһаз авыррак булган саен, аны ясаучысы шуның мөмкинме? Хәтта Аллаһ Тәгалә диңгездәге сулар ди, э, кара булса, чернила булса ди, бөтен агачлар каләм булса, язып бетерә алмыйсыз ди Аллаһның рәхмәтен. Язып бетерергә мөмкин түгел. Галәм аркылы карагыз. Кайбер мөселманнар хәтта менә безгә э, әйтелмәде, без моңа керергә тиеш. Ничек тиеш түгел? Ниса сүрәсендә Аллаһ Тәгалә буңа шуның кадәр тиеш, моның кадәр мал бүлү әйбере. Син попробуй чукламыйча, акылыңны кушмыйча эшләп. Булмый. Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, ник сез уйламыйсыз, фикерләмисез ди. Укы дип башланды, укы, ул гыйлем. Шуңа күрә менә Аллаһның бөеклеге, аның рәхмәте. Карап, гаҗәпләнеп, һәм бит әле җәмәгать Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйтә, Аллаһ Тәгаләнең 100 бөтен ди рәхмәте ди, 100 бөтен. Его милость аның ди 100 бөтен ди. Менә 100% дип алыйк инде. Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен җәмәгать 1%-ын гына шушы дөньяга биргән. 1%-ын шушы дөньяга биргән. 99%-ы кыямәт көненә кала. Рәхмәте. Шушы Расулебез әйтә, шушы 1% рәхмәт аркасында ди, дөя ди үзенең баласын таптамый ди, имезә ди. 1%. Бер. Бу дөньяга да 1% биргән, безгә дә 5% бирелгән. Җәннәттә. Җәннәттә. Шуңа күрә карагыз, гаҗәпләнегез, җилләр, таулар, тауларны ши кебек кактык җир өстенә ди. Безнең безнең Коръән бит, безнең китап бит бу. Зәликәл китабу ла райба фи һуда лил муттакин. Шик юк ди бу китапта. Шик бармы бездә юкмы? менә кайберләрдә бар. Кайберләребездә бар. Догага ишетелми, дога ишетелә дога җәмәгать. Чөнки ул Бәдер сугышында катнашкан мөселманнарның йөрәге тулган иде иман белән, мәхәббәт белән. Аллаһка карата, акчага да, хатынга да бала Расул саллаллаху алейһи әйтте, берегез дә чын инану белән инанмас ди. Нәфесе мин алып килгән әйбер артыннан иярмичә ди. Берегез дә чын инану белән инанмас ди, үзенә теләгәнне үзенең кардәшенә теләмичә торып ди. Ә без бүген бер ди, бер, бер тән без диде, бер тән диде. Әгәр дә бер җир авыртса, бөтен җир сызлый диде. Ислам. Шуңа күрә галәм аркылы. Икенчесе ди бу галим әйтә, кешенең үзе аркылы ди. Менә Усат мәчетендә эшләгән вакытта э, миңа дога кылдырырга теге бигрәк тә җомга көнендә бит инде юл кырында нәчит булгач, ул Казан шәһәрләрдә, андый зур бистәләрдә кеше күп йөри инде, может, Майбердә дә шулайдыр, район үзәкләрендә дә шулайдыр. Кешеләр дога кылдырырга керәләр инде. Дога кылдырырга керәләр, җитешкәне вәгазь сөйлибез инде, җитешмәгәне инде. Дога кылып чыгарып җибәрәбез. Шунда бер апа керде. Бер апа керде. Менә хәзрәт ди, дога кылдырасым киләдер ди, бер хатын таныш гаиләбезнең ди, балалары авырып китте ди, йөрәге авыртып китте ди, монда булмады, Германиягә алып киттеләр ди, акчаны итеп ди, юллатып ди. Менә ди, Германиягә барып кайттык әле, хәлен белеп ди, бик авыр хәлдә ята бала ди. Бик каты уйландым шуннан кайтканнан соң, бик каты уйландым шуннан кайтканнан соң ди. Дога кылыгыз әле шушы балага ди. Мәйтәм, балага ничә яшь соң? 10 яшь, 11 яшь мин шул тирә инде. Мәйтәм, балага нәрсә булган? Мәйтәм, нәрсә булган? Мәйтәм, нәрсәгә белән тәэсирләндегез дим. Менә хәзрәт ди, мин шаккаттым ди. Менә бала ята палатада ди. Баланың ди йөрәген ди тәннән аерып куйганнар. Ну шундай, ну тәндә ул. Ну аны отключили, сүндереп куйганнар. Йөрәк эшләми, дык-дык-дык, канны кумый. Менә ди сүндереп куйганнар, бала исән ди, ята ди, нитә, все күрә, нитә, сөйләшә. Мәйтәм, бала ничек исән соң, мәйтәм, итмәгәч дим, йөрәк эшләмәгәч дим. Менә уйлаганыгыз бармы, Аллаһ Тәгалә кеше безнең сәламәтлеккә нинди потенциал салган? Кеше рак белән дә авырты, әллә нинди дәрәҗәгә җитеп, и тут күтәрә адәм баласының организмы. Күпме әйберне күтәрә ул. Шул бер кечкенә генә йөрәк бит ул. Кайгысы, хәсрәте, әле тәне авыртуы бар, сызланулар бар. Күпме әйберне күтәрә. Нинди Аллаһ Тәгалә зур потенциал салган безнең тәне сәламәтлеккә. Менә менә шундый кечкенә генә бала ята, бала ди, ике кырыенда кечкенә коробка ди, 1 метрга 80 сантиметрлы ди коробка тора ди. Менә хәзрәт ди, озынлыгы аның биеклеге 1,80 сантиметр ди, шул 80 үзе дә бергә 1 метрга 80 сантиметрлы ди. Шушы коробка ди, алыштыра йөрәкне ди. Германиядә әле бу. Кечкенә генә йодрык кадәр йөрәкне алыштырыр өчен шуның кадәр ящик. Менә мин уйладым шунда ди хәзрәт ди. Әгәр дә йөрәккә бер ящик, үпкәгә бер ящик, бавырга бер ящик, бөергә бер ящик, Артка ди, арба тагып йөрергә кирәк булыр иде ди. Һәрберсенә ут кирәк, һәрберсенә акча кирәк. Иртә белән уянабыз, күзләребезне ачабыз, Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм диде, иртә белән уянган вакытта ди, күзеңне ачып җибәрдең ди, тәнең сәламәт, күңелең тыныч, ашаңа ризыгың бар икән, дөньяның иң бай кешесе кебек Аллаһка рәхмәт әйт ди. Тынычлыктан да менә аңладык бит. Безгә дә сөяргә туры килә балаларыбызга шундый хәлләр булды дөньяда дип. Кайдыр ниндидер ыгышлар, талашлар, сугышлар, ниләр бара. Күп әйбер уйланылды, күп кеше куркуга калдык без. Күрсәтеп ала Аллаһ Тәгалә. Тынычлыктан, саулыктан да кадерләп нәрсә бар адәм баласына? Тынычлык. Бер актердан сорыйлар теге. Сезнең өчен бәхет нәрсә ул дип. Юрий Никулин инде ул. Бер видеосын караган идем, шулай килеп чыккан иде. Мин, мин ди бәхет нәрсә икәнен белмим ди. Ну ди, менә беләм шулай берне ди. Әгәр дә ди эшкә сөенеп барсаң ди, өйгә сөенеп кайтсаң, димәк син эштә дә бар да яхшы, өйдә дә бар да яхшы. Менә шул менә шул иң зур бәхеттер инде ди. Безнең гомер нәрсә белән үтә? Гаилә һәм эш. Гаилә һәм эш. Аллаһ Тәгалә Җомга сүрәсендә нәрсә ди? Азан әйтелдеме ди? Йөгерегез мәчеткә. Намазыгызны укыдыгызмы ди? Барыгыз эшегездә булыгыз ди. Намаз укыйбыз, гаилә, эш. Безнең эш шуның белән үтә. Ике зур безнең тормышта алып тора торган әйбер шул бит инде, гаилә белән эш инде. Менә Аллаһ Тәгаләнең икенче зур рәхмәте Аллаһның табу, ул адәм баласын үзе аркылы. Монда инде без теге э, әллә нәрсәне әйтеп торасы килми, но җәмәгать менә менә шушы телефоннар Галимнәр әйтәләр, шушы бөтен дөньядагы бөтен телефоннан да ди, бөтен телефонны бергә җыеп, бөтен җыйсаң, шушы дөньядагы бөтен телефон баш мие ди, бер тәүлек эчендә чыгарган импульсны чыгармый ди. 8 миллиард 640 миллион химик реакция бар икән адәм баласының бер тәүлек эчендә э, башында. Теге пандемия коронавирус вакытында ниттек бит инде. Салату фи буютикум дип кычкырдык, намазыгызны өйләрегездә укыгыз дип кычкырдык. Да? Килгән килде, килмәгән килмәде. Булды ул вакыт. Шул вакытта бер видео чыкты. Күргәнегез булгандыр сезнең аны. Бер бабай теге Аны хәтта федераль каналдан да сөйләде әле бер алып баручы. Теге больницага барган да, күпмедер вакыт яткан да, и моңа счет китергәннәр инде, дәваланган өчен. Бу җылап җибәргән, бу абзый. Нәрсәгә җылыйсыз? Акчагыз юкмы түләргә? Борчылмагыз, шулай, шулай, шулай дип. Юк ди, мин аның өчен җыламыйм, ди, бар акча түли алам мин сезгә ди. Просто ди, бик каты менә ди башыма килде ди. Миңа ди 80 яшь ди. Мин ди үлим ди 80 ел буе бушка ди. Мин ди я дышу божьим, божьим воздухом 80 лет дышу бесплатно ди и ни разу не платил за это ди. 10 көн яттым, миңа ди шуның кадәр счет китердегез ди. Мин ди бер тапкыр рәхмәт әйткәнем булмады, бер, бер тапкыр уйланганым булмады. 80 ел суладым бушка ди. Аллаһның һавасын ди. Ну, божьим воздухом ди. Аллаһ дип әйтми, Всевышний дип әйтми. Божьим дип әйтә. Менә Аллаһ Тәгалә ясаган, йөрәгебезне куйган, өч, э, ике вспомогательный генератор куйган. Бер инфаркттан кала, икедән кала, өчтән калмый диләр. Бетте, бетте дигәндә икенчесен итеп бетерә. ЭКГ язырганыгыз бар, электро, электрокардиограмма бит инде, болай, болай, болай. Безнең йөрәк электроимпульслар вырабатывает итә. Аллаһ Тәгалә ләкад халакнал фи әхсәни тәкъвим ди. Мин адәм баласын иң камил рәвештә яраттым ди. Безнең камиллелек тышкы якта түгел, гыйлемдә, акылда, иманда, ләкин тәндә бар. Аллаһ Тәгалә потенциал куйган. Бер, бер, ике, беренче генератор срабатывает, икенче инфарктта икенчесе эшләтеп җибәрә, дык итеп заряд биреп, аннан соң все алына. Безнең иммунный система, безнең күзләр, колаклар, кечкенә вестибулярный аппарат булмаса, теге әйтә, бер метрлы тәпи кирәк булыр, туры басып йөрер өчен дип. Хикмәт. Аллаһның рәхмәтеме? Каян сатып алды кем? Адәм баласы. Кем иртә белән торгач йөрәген куша, бавырын куша. Догасын кылса, әлхәмдүлилләһ. Аллаһның рәхмәте. Икенче менә адәм э, икенче ул адәм баласының үзе аркылы. Һәм өченчесе соңгысы Аллаһны танып белү, аның хикмәте, аның рәхмәтен, я ул аның китаплары аркылы. Менә шул ук галим шундый бер мисал китерә. Анда мисаллар күп, э, үзегез белгәннәр дә бардыр, белмәгәннәр дә бардыр. Э, шуның берсен китерәм, менә Рум сүрәсе бар, да, сура Римляне. Менә шул Рум сүрәсендә шундый аят бар ди. Рим гаскәре җирнең иң тирән чокыры кырыенда җиңелүгә дучар булды. Рим гаскәре, да, римское войско, было побеждено зур бер чокыр кырыенда ди. Бу әйтелгән, бу аят әйтелде 1400 дә, анда 20 ел, 30 ел элек әйтелгән, 1000 ел, 1000 ел ярым элек. Әйтелгән аят бу, менә уйлап карагыз. Һәм кайчан теге нәрсә белән үлчи торган куялар да бер стенадан бер стенага үлчи бит инде теге лазерный мәсәлән метр дип нәрсә дип әйтик длинномер дип әйтик мин аны лазер белән үлчи ана БТИ хезмәткәрләрендә була инде араны үлчи ничә метр икән дальномер менә шул дальномерны уйлап тапкач кына әле 19 гасырда гына ул иң тирән чокырның кай икәнен белделәр Эльгор дигән местность Иерусалимда Эльгор дигән местностьта бар дөньядагы иң тирән чокыр Һәм менә нәкъ шул чокыр кырыенда Рим гаскәре җиңелүгә дучар булган да инде. Моны ачтылар әле 19 гасырда гына, ләкин Коръән әйтте, иң тирән чокыр кырыенда ди Рим гаскәре җиңелүгә дучар булды диде. Әйтелгән Рим сүрәсендә. Рум сүрәсендә әйтелгән, сура Римляне. Әле ачтылар моны 19 аятта генә. Һәм башка бик күп хикмәтләр һәм безгә бар гыйбрәтләр, дәресләр Коръәни Кәримдә. Коръән. Хәтта менә галимнәр арасында, хәтта имам Шәфигыйнең шундый бик каты әйткән сүзе бар. Хәтта галимнәр әйтәләр, менә билгеле күләмдә көн саен Коръән укып тормасаң, син Коръәннең хакын үтәмисең дип. Минем үземдә дә кайвакытта тузанлана Коръән. Хатынга рәхмәт, аның Коръән укып әйтәм дә, әйтәм, син давай хатыннан калышма дип. Алып укыйм аннары. Шуңа күрә Расул саллаллаху алейһи әйткән, бу дөнья бик тиз үтүчән, тиз үтүчән, бу дөньяның ирләр өчен иң иң зур байлыгы кем дигән? Хәерле хатын дигән, иң зур байлык. Хатыннарыгыз шундый булса, яратыгыз, саклагыз аларны. Алар да сезне сакласыннар, яратсыннар инде, без болай да әз. Менә җәмәгать өч юл галәм аркылы, адәм баласының үзе аркылы сәламәтлек, галәм һәм китап, Коръән Кәрим китабыбыз безнең безнең кулыбызда. Аллаһ Тәгалә шул китап белән, шул дин белән караңгылыктан яктылыкка чыгара. Һәм вәгаземне тәмамлыйсым килә, менә хәдис белән Зәйд ибн Сәбит тапшыра бу хәдисне. Имам Әхмәд үзенең китабында китерә. Бу кудси хәдис. Бу хәдистә әйтелә, кыямәт көнендә ди, адәм баласы ди, үзенең җәһәннәмгә хөкем ителгәнен белгәч, ди, Аллаһ Тәгалә сорый икән. Менә ди, син хөкемеңне белдең, җәһәннәмгә керәсе бит инде. Һәм Аллаһ Тәгалә сорый икән. Менә әгәр дә мин сиңа мөмкинлек бирсәм, мөмкинлек бирсәм, син җәһәннәмнән Анда ике төрле версия белән килә. Җәһәннәмнән җир кадәрле алтын биреп котылыр идеңме ди. Менә җир шары ничә тонна? 10 10 тонна җыеп кара, 1 тонна алтын җыеп кара, 1 килограмм алтын җыеп кара. Да, аның бәясе уйнап тора, но общий гомум формада бу. Туры туп-туры мәгънә түгел. Дөнья кадәр алтын биреп ди, котылыр идеңме ди, шушы җәһәннәмнән. Әй Раббым ди, мөмкинлек бирсәм, котылыр идем ди, биреп ди, кермәс идем ди. О дөнья кадәр алтын бирер ди, дөнья кадәр. Җир шары кадәр алтын биреп. Аллаһ Тәгалә әйтә, но бит ди, мин синнән ди, бик әзне сорадым бит ди. Мин бит синнән бик әз сорадым. Дөньяда вакытта бик әз. Намазыңны укы, уразаңны тот. Кулыңнан килгән кадәр изгелекләр кыл. Хөсетләнмә, булганына шөкер ит. Хәләл белән харамны аер. Әти-әниләреңне хөрмәтлә. Ва бәширихунна бил мәгъруф. Хатыннарыгыз белән лаеклы итеп торыгыз. Ирләрегезне хөрмәтләгез. Җәһәннәм, җәннәтнең теләсә кайсы ишегеннән керерсез. Бик әз сорадым бит. Ник шул вакытта аңламадың син? Шуңа күрә Бәкара сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә бит, һәрберегез дә ди бу дөньядан ди, бу дөньядан китер алдыннан ди, сорарсыз мине кире кайтар дип ди. Кире кайтар. Менә Рамил абый сөйли бит теге. Менә мин үз э, минем дини практика, хәзрәт буларак практика минем 2013 елдан башланып китте. Шушы 13 елдан башланып китте. Менә шушы еллар эчендә мин үз тормышымда из первых уст дип әйтик инде, достоверный цепочка белән, иснәт белән, текст мәтене дә достоверный, иснәт тә достоверный, үз күргән, белгән кешеләр сөйли. Нижегамскта эшләгән вакытта ди, ничәнче катта тордым ди, тугызынчымы хәтерләмим, югары катта инде. Миннән ди, мине астарак түбәндә бер астарак катта, өченчеме, дүртенчеме катта бер әби белән бер бабай яши иде ди. Шуның кадәр аларны ак әби ак бабай нинди авыр вакытларда алар намазларын теге диннәрен ташламаган кешеләр ди инде. Миңа килеп, безгә менә әйтәләр алар ди, Лилия белән безнең янга ди. Без аларга әйтә идек ди. Өйлә намазына, намазга килә инде ул ди. Шуны ак әби белән ак бабай инде алар ди. Шуны бик ярата, хөрмәт итә аларны ди. Шуннан соң ди мине җибәрделәр ди, Гарәбстанга ди киттем ди. Командировка белән инде. Шуннан ди кайтсам ди, бабай күренми дә күренми ди, что-то очрамый ди бабай ди. Күренми дә күренми ди, күренми дә күренми. Шуннан соң ди әби очрады ди бер көнне ди. Фәлән апа, кая соң бабай, что-то күренми, бабай авырып китте мәллә? Хәзрәт, җирләдек бит бабайны дип әйтә ди. Җирләдек бит. Нәрсә булды соң? Эй, хәзрәт, белсәң, өйлә бер көнне ди, шул үлгән көнне инде өйлә намазына кайтты да ди. Гадәт инде боларның. Мин чәй куеп каршы алам инде бабайны ди. Чәй куеп каршы алам, бабай кайттымы, кайттым. Утырып чәй эчтек ди, намаздан кайткач. Утырып чәй эчтек бергә. Әллә нәрсә хәлем китеп тора әле, карчык. Ятып торам әле мин дип, залга кереп ятты диванга ди. Шуннан бер заманда чакыра ди. Карчык чык әле, чык дип. Нәрсә булды дип. Карчык мине алырга килделәр инде. Менә тезелешеп тезелешәләр. Менә күрәсеңме син аларны сорый ди. Мин бит бабайлар саташа дип уйлыйм ди. Әби сөйли. Күрәсеңме син аларны? Күрмим, бабай, нәрсә турында сөйлисең соң син? Әйдә син ясин укы әле дип әйтә ди. Бабай акылында. Ясин укы әле дип әйтә ди. Бабай нинди ясин нәрсәгә? Укы. Ярар, әгъузу биллаһи минәш ясин вәл Куръанил хаким укый башлады. Бабай ята ди. Караган килделәр, тезелделәр дип әйтә. Бабай бу реальный история. Килделәр, утырдылар инде дип әйтә ди. Бар ишек шакыйлар чыгар дип әйтә ди. Шакыйлар бабай бернинди тавыш юк. Шакыйлар бар чыгып карар дип әйтә ди бабай ди. Чыгып киттем, ярар бабайның күңеле булсын дип, чыгып киттем ди ишекне ачып. Чыктым да караган булдым да яптым да кире кердем, керсәм ди. Бабай ди җан биргән. Ясин укып ди, кәфенлекләрен белешеп ди, бабай китеп барды ди. Менә Казанда теге Вишневск э, нидән чыкканда, мост миллиониумга чыгар алдыннан, күпер күпер астына чыгар алдыннан, уң якта бер дом кала анда роза атыйрак шунда биек. Шунда бер ашта булган вакытта, хәтерлим, ул э, Тәтешме, Тәкәнешме анда барыялар. Болар җиде бер туган. Болар 80-70 яшьлек әби-бабалар, бик күңелле кешеләр алар шундай. Берсе ал, берсе туганнары гына үлгән, калганнары исән саулар. Аш булды, шуның берсенең 80 яшьлек юбилее ди дә инде, аш үткәрделәр болар, вәгазь сөйләргә нигә чакырдылар инде. Утырабыз, мин теге, не то, онык, оныкчык шикелле утырам анда, ул 70-80 яшьлек бабайлар теге бөтен нәрсә инде. Мин, мин, мин вәгазь сөйлим аларга. Шуннан соң менә ди, үлем турында китте дә инде нәрсәдер. Хәзрәт, беләсеңме син, безне шушы бер әби бар янда. Әй, хәзрәт, ди, военный госпиталь ята дим, аш дигәч качып чыктым әле дип сөйләшеп торышкан ди. Күңелле менә ни алар кешеләр алар теге э, җор телле, күңелле шундый инде, нурлы, әй, намазлар бөтенесе, әлхәмдулиллаһ, гыйлемлеләр. Шуннан Хәзрәт, беләсеңме, ди, әби, әни ничек китте безнең, ди, бу дөньядан, ди, әни, ди. Менә без, ди, җидебез дә исән сау булганда, ди, бер заман, ди, әни бөтенебезне җыйды, ди. Балалар, минем вакыт җитте, дип әйтә, ди. Су куйдырды, ди, һәм мине җуасыгыз. Просто менә шулай инде, турыдан туры әйтә. Һәм мине җуасыгыз була, су куегыз җылынырга. Кәфенлекләр бармы? Кәфен әзерләгез. Энекәшебез еракта иде, ди. Чакырыгыз, шалтыратыгыз энегезгә, чакырыгыз, кайтсын. Энебезне чакырып кайтардык, ди. Кайсыр нидә була инде. Җыелдык. Әни ди карават кырыена бөтенебезне бастырып, ди. Сулар куйдырып, кәфенлекләрен кистереп, догаларын безгә фатихаларын биреп, догаларын укып, дөньядан китеп барды хәзрәт, ди. Күз каршыбызда, ди. Менә бу үлем. Насыйп итсен Аллаһ һәрберебезгә дә. Шәмәрдәндә дә бер шундый история булды безнең. Анысын әйтеп тормыйм. Белүчеләр булырга мөмкин. Менә и безнең авылда күптәннән инде Ризван хәзрәтнең сугыштан кашынып кайткан ничә еллар авылда имам булып тор хәзрәт торган бабай шулай булды. Тәхәр алар килеп, колхалаларын укып, фатиха биреп бу дөньяга китеп барды. Хәерле изге үлем, догалар кылып, колхала укып, то есть шәһадәтләрне әйтеп. Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһ. Сәхабәләр сусыз йөрергә курыкканнар, җәмәгать. Сусыз. Ник? Тәһарәтсез китәргә куркып. Һәрвакытта су булган. Бүген кызганычка каршы. Да, мин теге бер реалий әйтеп алам инде. Без дин тормышчан дин. Кай вакытта була мөселманнар арасында нинди авырлык белән алып килде Расулыбыз бу динне. Бу Аллаһның бу рәхмәте. Син вахабит, син ханафит дип, ә син сәләфит дип, син тегеләй, синең сакалың озын, синеке кыска, синеке тегенде, синеке. Нәрсәгә кирәк ул? Кемгә кирәк ул? Тыштан бер алмач, арабызга кереп, шулай итеп бозып безне кирәк түгел. Динебез моның белән килмәде, моңа безне өйрәтми. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте белән 1,05 миллиметр менә 8 сәгать эчендә зачатие булганнан соң ир белән бөтен кеше үлемгә гаҗәпләнә. Ашларда шулай дип әйтәм инде мин. Менә үлем, үлем дисез, мин әйтәм. Кеше бу дөньяга киткән. Ул бит китер өчен килдек инде без монда. Китер өчен мәңгелеккә калмады, беребез дә калмый. Китер өчен дип килдек. Дөньяга туу белән үлә башлыйбыз без. Дөньяга туу белән үлә башлыйбыз. Куелган гомер, әйтик, 72, 71, 70, 69 китә на убавление. Все. Или 59-дан, или 49-дан. Кем белгән аны? Менә зачатиедан соң 8 сәгать эчендә әни карнында туасы менә 4 кило булып дөньяга килә ул. 4 кило булып. 3 кило булып, 2,5 булып, 2,9, 2,8 100 грамм. Шушы 4 килолы бала, 3 килолы бала 0,5 миллиметрлы 1 миллиметр да юк. 1 ярты миллиметрлы тамчыдан барлыкка килгән. Ярты. Күзе дә юк, колагы да юк, йөрәге дә юк. Шунда ярала, әни дә белми ничек анда, хатын үзе дә белми, әни кеше, әти дә белми. Кендеккә тоташа, бөтен нәрсә барлыкка килә, иммунитет куелган, программа куелган, забивация ителгән. Android мы, Windows мы анда ничәнче? 0,5 юк иде, ул туганчы ул бала кая исең ул? Ул кесәңә кергән акча сиңа кергәнче кайда иде? Шуңа күрә Инсан сүрәсендә Аллаһ Тәгалә адәм баласы җан кергәнче беркем түгел иде ди. Катнаш мәни тамчыны яраттык ди. Соңыннан әйтә, без аңа ди туры юлны күрсәтербез, я рәхмәтле мөмин булыр, я көфер китерер мөшрик булыр ди. Аллаһ рәхмәтеме? Аллаһ рәхмәте. Шуңа күрә иң зур бүләк бу дөньяга килүең, иманлы булуың, динле намазлы булуың. Үрнәк булыйк алар балаларыбызга, оныкларыбызга. Кала, кала дип, йорт кала, машина кала. Кала ул кемгә кала соң ул? Сине озатып кайтып кергәннән соң, шушы йортка кайтып кергән бала, әти менә шулай дога кыла иде дип, бабай менә шулай намаз укый иде дип. Усватун хәсәнә бармы соң? Оныкларга булса, әлхәмдүлилләһ. Менә шуңа күрә сез бик зур молодецлар. Кем мәдрәсәне алып бара, кем укулар оештыра, мәчет, бу бу җәмәгать иң хәерле юл, фи сәбилилләһ, Аллаһ юлында. Моның әле без әҗерен, моның кыйммәтен без әле белеп бетермибез. Шуңа күрә үзебез үрнәк булыйк. Үзебездән башлыйк. Каядыр җыелып, безгә моны бирмиләр, безгә тегене бирмиләр дип, бу ирек юк дип, кафеларда, Казаннарда инде обычно, зур ниләрдә. Рагыт сүрәсендә нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Үзегездән башлагыз ди. Шунда үзгәртермен ди. Үзегездән. Мөселманнар арасында әйбәт булачак. Без әйбәт булсак. Без әйбәт булсак. И все будет нормально. Иншаллаху рахман. Аллаһ рәхмәтле, шәфкатьле, безне яратучы. Әни, әни кеше үзенең баласын яраткан караганда Аллаһ Тәгалә безне ныграк ярата. Бер кайчан да ла тәкънату мин рахмәтилләһ, рәхмәтне өзмәгез, Аллаһ рәхмәтеннән. Намазлы булыйк, догалы булыйк, гыйбадәтле булыйк, гыйлемле булыйк. Динебез бик көчле, бик күп гыйлем. Без алдынгы рәтендә булырга тиеш. Укыганнарыгызның зәкяте булсын, зәкят чистарыну, үз балаларыгызга, оныкларыгызга чыгарыгыз, күрсәтегез дә кардәшләргә, туганнарга, дусларга. Тагын бер тапкыр бик зур рәхмәт чакырганыгызга. Киләчәктә исәнлек, саулык, сәламәтлек белә, хәер рәхмәте белә иншалла очрашырга шушы дөньяда да һәм инде иншалла җәннәттә очрашырга насыйп итсен. Субханакаллахумма бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля ант ва астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум.